Саба районының балалар иҗат үзәгендә шөгыльләнүче укучыларның шушы көннәрдә Казанда күргәзмәләре бара. Аларның мозаика юнәлешендәге башкарылган эшләре таң калдырырлык. Укучыларның уңышларына остазлары сөенеп туя алмый. Балаларга һәм сәнгатькә гашыйк ханым Алсу Шәһвәлиева бүген студиябызның кунагы. Алсу ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, Эльза, хәерле көннәр. Пиала мозаика безнең халык өчен традицион һөнәр түгел дип тә әйтсәк була. Шуңа да карамастан, менә сез шуның белән кызыксынып киткәнсез. Ничек булды бу? 2013 елны хәтерләсәгез, Казан Кремлендә төрле мозаикадан ясалган экспозициялар куелган иде. Анда алтын пыяладан ялтырап ята торган печән искертләре, ике якка аерылып китә торган алтын елга, бик матур шаккаткыч, искиткеч экспозициялар иде. Мин шуларны күргәч, ничек инде моны кеше кулы эшли ала. Теге мозаикалар күргән бар иде, Совет заманында, Казанда да бар бит инде алар. Булар ничектер оригиналь, башка төрлеләр ие. Икенче мозаика белән танышуым ул безнең Сабада булды. Сабаның Сәләтле балалар мәктәбендә Сәләтле балалар мәктәбе ачылды 2013 елда. Һәм анда ремонт вакытында икенче катында аның татар халык язуын сурәтләгән мозаик эшләнмә куелды. Анда рун, гарәп, латин, кириллица хәрефләре белән бик матур зур гына стена ясадылар инде. Бер көнне мине мәктәп директоры Ләйсән Ракиповна үзенә чакырып алды да, Алсу район башлыгы безгә шундый идея бирде, балаларны мозаикага өйрәтергә. Син булдырасың, әйдә сине укырга җибәрәбез дип, шундый тәкъдим белән чыккан иде. Сез марка бравурда укыгансыз. Бу итальян безнең мозаичист дип әйтәбез инде без аны. Аның белән танышу менә ничек булды? Италияга бардыгызмы? Мәскәүдә генә укыдыгызмы? Безгә килде бу ничек булды? Чөнки ул шул хәлек танылган шушы өлкәдәге уста. Юк, Италияга бармадым. Ул аның остаханәсе Калуга өлкәсе Балабаново шәһәрендә урнашкан елларына. Ул Италия белән Россия арасында йөреп эшләйде. Менә шунда укырга бардым. Шулай насыйп булды. Рәхмәт район башлыгына, мәгариф җитәкчелегенә, директорга миңа шундый иҗади мөмкинлекләр биргәннәр өчен рәхмәт әйтәсем килә. Аларга да түгел, сез менә үзегезнең районда гына шикләнеп калмыйсыз бит, менә бу балаларның эшләрен Казанга да алып килеп, киң тамашачыга, киң җәмәгатьчелеккә чыгарга тырышасыз. Балалар бик тырышып эшләделәр. Минем бу эшләрне күрсәтәсем килде бик. Чөнки ул балалар кулы белән эшләнгән бик затлы эшләр. Бик вакыт күп китте инде бу эшләр безгә. Балалар тырыштылар. Казан шәһәренең яшәү сәнгате дә булды бу. Без анда куйдык, ике выставкабызны эшләдек. Беренчесе «Маленькие мастера больших дел» исемле иде. Казан халкына бик ошады дип әйттеләр. Рәхмәтләр әйттеләр, балаларга бик күп сәламнәр җибәрделәр. Үзләренә дә бик зур рәхмәт. Икенчесе шулай ук шунда яшәү сәнгатендә булды. Туган як бизәкләре исемендә инде. Миңа калса, монда бит әлендер сайлап алуда булган, сезнең иң матур, иң уңышлы эшләреңне алып килгән идегез. Минем рәхмәт әйтәсем килә яшәү сәнгате коллективына, директор Айсул Ахметшинова да безнең балаларның шушы эшләрен күрсәтергә мөмкинлекләр биргән өчен балалар бик шатландылар. Безгә бик шундый күңелле, мәгънәле экскурсия оештыралар. Балаларның тагын ясыйсы килә, тагын барасы килә дигән тәкъдимнәр бар. Алар инде Казанга кайткандык, менә шуны эшлибез, менә шуны эшлибез дип планлап кайттылар инде. Темаларны ничек менә сайлап аласыз? Алар балалар үзләре картиналар өстендә эшләгәндә сайлыйлармы? Яисә инде сезнең ярдәмдәме берәнди юнәлеш, тема сайлап аласызмы? Ничек була? Без шаблоннарны үзем дә ясыйм, но балаларга минемчә иҗади иркенлек бирергә кирәк. Алар ачылырга тиеш кичкенәдән, кул эшләренә өйрәнергә тиешләр.
күпме вакыт таләп итә шушы иҗади эшне башлап төгәлләнүгә кадәр? Без монда шигу сәнгатен күрсәтәсебез килгән иде. Менә Ясмина исемле укучым эшләде. Менә монда шигу, чәчәкләр күрсәтелгән. Бик матур зауыклы килеп чыкты. Шушы эштән соң без хыялланып киттек. Шигу сәнгатенә дә кирип киттек әле. Төрле уенчыклар ясыйбыз. Авторский эшләнгән эшләребез, эскизларыбыз, менә сумкалар, төрле уенчыклар. Балаларга ошый. Бар юнәлешләрендә сез алып барасыз булып чыга. Әйе, минем 2 направлениедә инде. Берсе мозаика сәнгате, берсе шигу. Креативный идея дип әйтим инде. Миңа бөтен сәнгать төре дә кызык, мин шуңа балаларга да өйрәтәсем килә аларны. Сез бит былай дип язасыз, мин үземнең менә бу тормышымда педагог булып бергә шушы балалар белән үстем дип әйтәсез. Менә бу кул эшләр белән ничек шөгыльләнә башладыгыз гомумән менә? Ни өчен менә бу педагогиканы, балалар белән эшләүне сайлап алдыгыз? Бу юнәлешне? Кул эше белән кичкенәдән инде мәктәп вакытыннан мин үзем генә малайлар белән генә укыдым бер кыз булып. Технология дәрсендә дә үзем генә күбрәк теге игътибар миңа булды укытучыларның кул эшләре буенча дип әйтәм инде. Әтиәнем дә творческий шундый хыялыйлар, иҗади кешеләр иде. Балалар белән эшләү сезгә, менә үзегезгә, күңелегезгә нәрсә бирә алсыз ханым? Рәхәтме алар белән эшләү? Балалар белән эшләү авыр да, җиңел дә дип әйтә алмыйм. Балалар инде алар. Балалар һәр вакытта да күңелле алар белән. Эштән арып кайткач та кашан әниләре яза иде. Рәхмәт сезгә, ял итеп кайтты бала. Килсәк ярыймы тагын расписание булмаса дигәч. Өстәмә дәресләр Бүтән арулар бетә инде. Менә быел яңа группаны җыйдым. Поколениялар өйрәнәбез, төсләр, ничек куярга. Укытыр өчен махсус методика кирәкме? Балалар белән шөгыльләнер өчен. Бу мозаика буенча әйтәсез? Әйе. Әлбәттә. Бала менә минем шундый ачыш та түгел инде ул. Әйтәләр бит на ошибках учится дип. Менә мин аларга баштан иҗади иркенлек бирәм. Анарысын без хаталар өстендә эшлибез. Менә балаларга ничектер шулай ошый кебек миңа үзләренең хаталарын төзәтеп эшләгәндә ничектер матур чыга эшләр. Менә монсы зеркальный метод дип атала инде, обратный метод. Менә монда без аның картинаның уң ягын, карый торган ягын киреләй җыябыз, обратный. Без моны эш беткәч кенә күрәбез. Менә шул методы берсе бар. Берсе инде цементка туры җыю, ансы авыррак, ансын уже үзгәртеп булмый. Иң уңышлы эшләр арасында кайсын атар идегез? Уңышлы эшләребез. Менә мин аларны алып килдем. Үзләренең дә бик киләсе килгән иде бүген. Балаларның Бию конкурслары иде, килә алмадылар. Менә бу Иванова Ангелина, Карина, игезәк кызларым бар минем. Менә бу хризантемалар төрле. Бу күләмле эштә санала. Менә монсы. Менә казлар иртәнге авыл ясады. Бу сыймы? Әйе. Монсын Иванова Ангелина ясады, бик матур чыкты, бик озак эшләде. Казлар бары, күл, авыл иртәсе. Әйе, бик матур. Әйе, без менә туган ягым. Төсләрен дә бик матур итеп сайлый белергә кирәк, шулай бит? Әйе, менә күле зәңгәр төстә, казлар ак. Әйе. Авыл балаларына шулай авыл темасы бигрәк тә якындыр инде, туган як, табигать, име? Әйе. Тиздән бит инде безнең яңа еллар. Яңа елларга ничектер әзерләнәсезме? Махсус шушындый әйберләр эшлисезме? Әзерләнәбез. Бүлмәне балаларга кызык бит инде. Төрле флажоклар ясадык, матур иттереп, элдек, уенчыклар тектек. Төрле чыршылар дип әйтсәк тә була, менә бу име? Бу инде интерьерный дип әйтсәк буладыр, шулай бит? Әйе, монсы минем үземнең эшләнгән эшем, менә ул набор. Чыршы. Балалар белән әйе, без моны һәр вакыт яңа елда чыгарабыз. Бизисез студиягызны, име? Бизибез, әйе. Балалар менә шундый матур уенчыклар чиктеләр быел чыршыга. Яңа елларга нинди менә планнар белән керәсез? Нәрсәләр турында эшләргә хыялланасыз киләсе елларда?
Киләсе елга дәвам итәсе иде инде менә картиналар. Быел яңа группам белән өйрәнә башладык мозаика җыюларны. Кызларга, укучы балаларыма сәлам әйтәсем килә. Сезгә балалар уңышлар, һәр вакытта хыяллый булыгыз, иҗади булыгыз, авырлыклардан курыкмагыз. Дөньяны матурларга тырышыгыз, дөньяның матурлыгын күрегез. Ой, бик матур Сезгә теләкләр. шундый теләкләр. Әйе, сезгә дә шундый ук теләкләр, яңа елларда барлык менә шушы матур теләкләрегез тормышка ашсын иде. Балаларыгыз белән шушлай матур эшләр белән Казанлыларны һәм инде үзегезнең Сабада яшәүчеләрне шатландырып торга язсын иде. Яңа үрләр телибез сезгә. Рәхмәт, Эльза. Пыяла мозаика белән без бик таныш булмасак та, менә күн мозаиканы без бик яхшы беләбез.